بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم مسلمان قرداشlar. Biz indi har barchabızda yaşaybiz jamg'iyatda. Jamg'iyat bo'lg'ach, aның бар үзенең яхшы яклары да, бар үзенең яман яклары да, бар үзенең җитешмәгән яклары да. محترم مسلمان قرداشlar, инде jamg'iyatыбызда biz бөтенебездә бер-беребез белән нык бәйле. Kimdir kimgadir muhtaç, bir-birimizga yordam etishga ham bir-birimizga bo'lishirga da tiyishmiz. Mana aytganlarda shunday kishining so'zi bor. Jamg'iyatda kishilar bo'lina beruvchiga ham oluvchiga deganlar. Hamshundan da agar beruvchi bo'lmasa, oluvchi bo'lmas edi, oluvchi bo'lmasa, beruvchi bo'lmas edi. Jamg'iyatimizda muhtaram qardoshlar, bor endi ziyon keltiruvchi, ya'ni zulmlik qiluvchi kishilarda. Шул исәптән димәк бар зулымны күрүче кешеләрдә. Менә бу зулымлык дигән сүз белән без бик еш очрашабыз. Хадисләрдә, вагазләрдә, китапларда, хәзрәтләр авызыннан гел зулым дигән сүз чыга. Бәлки хәзерге безнең татар телендә моны аңлап бетермәгән кешеләр дә бардыр. Зулымлык дигән сүзнең антонимы ул гаделлек. Димәк икенче төрле әйткәндә зулымлык ул гаделсезлек. Гаделсезлек әлбәттә һичшиксез бетеребезне бетерә. Беребез дә аңа карата битараф түгел. Әгәр дә мәсәлән безнең кулыбызда гаделсезлек кылырга мөмкинчелек булса, һәм без аны үз файдабызга кыла алсак, без сүз әйтмәскә тырышабыз. Ләкин бөтенебезнең дә үзебезгә карата гаделсезлек белән очрашканыбыз бардыр. Ягъни зулымлык белән очрашканыбыз бардыр. Зулымлык дигән сүз ул безнең яшәешебезнең һәр өлкәләренә дә үтеп кергән. Һәм үтеп керергә дә мөмкин. Монда түрә генә түгел, я булмаса бай кеше генә түгел, аны һәрбер өлкәдәге эшләгән кеше дә, һәм гаиләдә булсын, хәтта кичкенә балалар да зулымлыкны кылырга һәм зулымлык кылынырга да мөмкин. Менә әгәр дә игътибар итсәк, зулымлык турында әйтелгән хадисләргә, я булмаса гаделсезлек турында әйтелгән хадисләргә игътибар итсәк, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә. Беләсезме, кем ул банкрот ди? Банкрот әл-муфлис. Ягъни банкрот дигән сүз, ягъни нәрсәдәндер мәхрүм булган кеше. Беренче уй килә, акчадан мәхрүм булган кеше, малсыз калган кеше, хәерче, фәкыйрь кеше. Һәм сахабалар шулай дип җавап бирәләр дә: "И Расулаллаһ, банкрот кеше ул акчасыз, малсыз, бизнессыз калган кешедер" ди. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Алай гына түгел" ди. Банкрот ул шул кеше ди, кем бу дөньяда изге гамәлләр, хәерле эшләр эшли ди. Һәм теге дөньяга, ахират дөньясына намаз белән, ураза белән, шулай ук кылган изге хәерле гамәлләре белән килә ди. Ләкин шулар өстенә бу изге гамәл, намаз укыган кеше әле тагын кемнедер сүккән, кемнедер ачуланган нахакка, кемгәдер нахак сүз әйткән, кемгәдер яла яккан, кемгәдер суккан, кемнедер кыйнаган, һәм башка шушындый зыян китергән ди. Моңа кертергә мөмкин инде кемнеңдер акчасын бермичә калган, кемнәндер урлаган, шулай бит кемнедер алдаган. Булар бөтенесе дә гаделсезлеккә һәм дә инде керә зулымгадыр ди. Һәм дә ки шушы хәлдә намазлары, уразалары булса да бу кешенең, дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, кемгә зыян китергән булса, кемгә нинди начарлык китергән булса, шушы кешеләр аның янына килерләр кыямәт көндә ди. Һәм син миңа зыян китергән идең, шуны түлә хәзер диерләр ди. Ягъни әгәр дә без кемгәдер зыян китерсәк, кемгәдер шулай бит яла яксак, я булмаса урласак, таласак, бу дөньяда без ул кешегә аны түләргә тиеш, гафу үтенергә тиеш, я акчалата кайтарырга тиеш. Теге дөньяда шушы кешеләр сорап килгәч, син ничек кайтарасың?
Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям дәвам итеп әйтә, бу кеше ди үзенең намазлары белән түли башлар ди. Зәкатлары белән түли башлар ди. Кылган изгелекләре белән түли башлар ди. Һәм дә инде шушы изгелекләр беткәннән соң, сорап килүче кешеләр һаман да әле калган дәврдә бу кеше сорап килгән кешеләрнең гынахларын үз өстенә ала башлар ди. Һәм ахыр чиктә изгелеге бетә, кешеләрнең гынахларын җыя һәм шушы гынахлары белән аны тәмухка ыргытырлар ди. Менә мөхтәрәм кардәшләр, банкрот ул шушы кеше ди. Күргәнебезчә, бу җәмгыятебездә яшәгәндә шуннан да бит төрле кешеләр бар. Изгелек кылучылар, хәерле гамәл кылучылар бар, ләкин шул ук вакытта начарлыкларыннан, кеше рәнҗетүдән, я булмаса кешене урлау, талаудан, кеше хакына керүдән туктамаган кешеләр дә бар. Бу кешеләрнең изгелекләре тегеле начарлыкларын каплап китә дигән уйда тормыйк. Аллаһы Тәгалә барбер алар өчен бездән сорау алачак. Аллаһы Тәгаләнең шундый бер сүзе бар. Менә кешеләр арасында булган бер канун, ягъни кеше хакларына ди, мин тыгылмыйм ди. Димәк, әгәр дә безнең үзара үпкәләшләребез булса, үзара безнең ниндидер җитешмәгән якларыбыз булса, бурычларыбыз булса, шул исәптән үпкәләребез булып, без аны түләшергә теләсәк, Аллаһы Тәгалә аңа тыгылмый. Аллаһы Тәгалә мин аңа тыгылмыйм, үзегез сез аны хәл итәрсез ди. Ягъни кыямәт көнендә бөтенебездә шәрә булган хәлдә без сорап килербез. Кайда миңа түләнми калдырган бурыч? Син минем турында хәтерлисеңме, гайбәт сөйләгән идең? Хәтерлисеңме, син минем турында начар сүз чыгарган идең? Хәтерлисеңме, син миңа яла ягып, мине эштән кудырган идең? Һәм башкасы, һәм башкасы. Һәм ләки шушы кешеләр инде түләрләр изгелекләре, хәерлекләре белән Аллаһы Тәгаләдән гафу сорасалар да Аллаһы Тәгалә әйтә, мин тыгыла алмыйм, гафу итә алмыйм, бу сезнең үз ара эшегез дип Аллаһы Тәгалә җавап кайтарыр. Менә шуңа күрә дә кемдер әйтер, Аллаһның рәхмәте киң, ул гафу итә. Аллаһы Тәгалә гафу итә, аның белән безнең арабызда булган гынахларны. Мәсәлән, әгәр дә без зина кылдык ди, намазны үтәмичә калдырдык, уразабызны тотмыйча калдырдык, без Аллаһның рәхмәтенә өмет итә алабыз. Кемнедер рәнҗетсәк, ниндидер кешене, Аллаһның рәхмәтенә инде өмет итмибез. Бу кеше безне гафу итсә иде дип өмет итәбез. Бу кеше мине кичерсә иде дип өмет итәбез. Теге дөньяда эгоизмның иң көчле булган вакытында ул безне кичерерме? Тәмухка керергә мөмкинчелек булганда, һәм шушы рәвештә әле тагын әҗр савапларны каяндыр алырга мөмкинчелек булганда, ул сине кичереп, синең әҗр савапларыңны алмыйча калдырырмы? Монысы инде аның бик зур сорау. Гали радиллаһу анһу әйтә, минем бер кемгә дә начарлык кылганым юк, бер кемгә дә изгелек кылганым юк ди. Инде шаккатабыз. Гали радиллаһу анһу бик изге, җәннәткә керергә вәгъдә бирелгән кеше. Шулай да ул әйтә, бер кемгә изгелек кылганым юк, бер кемгә начарлык кылганым юк ди. Коръәни Кәримдә шундый сүзләр бар. Нәрсә генә эшләсәгез дә үзегезгә, изгелек эшләсәгез дә үзегезгә, начарлык эшләсәгез дә үзегезгә ди. Менә шушы сүзләргә таянып Гали радиллаһу анһу әйтә, мин изгелек кылдым ди, ләкин мин аны кешегә кылмадым, ахыр чиктә ул изгелегем үземә кайтачак кыямәт көнендә ди. Мин кешегә начарлык кылдым ди, ләкин ул кешегә ләкмәде ул начарлык, ахыр чиктә шушы начарлыгым минем үземә кайта кыямәт көнендә ди. Һәрбер шушы сүзне аңлаган кеше үзенең гамәлләрен бик нык уйлар иде. Изгелек кылыйм микән бу кешегә карата дип әйткәндә, туктале бу изгелегем бит үземә дисә, ул кылыргамы юкмы дип инде шикләнеп тә тормас иде. Әгәр дә начарлык кылыйм микән, юк микән бу кешегә дип уйланганда, бу начарлыгым бит үземә әйләнеп кайта дип уйласа, ул вакытта инде ул мең кат уйлар иде. Кылырга микән шушы кешегә карата начарлыкны, әллә юк микән дип ди. Белгәнебезчә, мөхтәрәм кардәшләр, менә шушы зулымлык дигән сүзнең мәгънәсен без инде әз генә ачарга тырыштык. Күпме дәрәҗәдә без аны аңлаганбыздыр, ләкин һәрбер шабызга да гаделсезлек дигән төшенчә барып җитә, аңлашыла. Беребез дә гаделсезлек белән очрашырга теләмибез. Үзебез гаделсезлекне ничек яратсак, үзебезгә шулай зыян китерүне ничек яратмасак, инде безгә дә, мөхтәрәм кардәшләр, башкаларга карата бу зулымлыкны, гаделсезлекне
яратмаска кирәк. Һәм яратмаска түгел, аны кылмаска да кирәктер. Иншааллах, Аллаһы Тәгалә безне шушы изге гамәлләр кылып, бер-беребезгә изге хәерле эшләр кылып, банкротка чыкмыйча, ахират көнендә байлардан булырга насыйплар әйләсә иде. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.